الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا ونور أبصارنا واجعله لنا سراجا منيرا واهدنا به الصراط المستقيم. Ya Rabbi Allah eline kılgan, tınlangan Kur'an ayetlerinin nurları bilen kılmalarımızı yaptırsan ilan. Hem de Ya Rabbi inşallah hak rahmete ile Kur'an boyunca amel kılırdan dünyada yaşayan nasip kılsa ilan. Ya Rabbi dünyadan imanla ötken, mümin müminler, müslim müslimler, kardeşlerimizin, tuğanlarımızın ruhlarını şad kılıp, kabirlerin yaktı nurlarına makin kılıp, ahir orunların ecmahda kılsa ilan. Ya Rabbim hacılarımıza ihlaslık, selametlik nasip kılsa Ya Rabbim biz huzurunda her başkasına da kabul ötken hacılar dualar kılıp, sağ selamet vatanlarına elinip katılarını nasip kılsa Ya Rabbim acbu cuma günlerin hem de idaresi günü, yevm-i nahr günlerine cümlede şunları kılsa Ya Rabbim Allah'ın tıp hikmetin mənasını tanıgan Allah'ın haletimizden, Allah'ın karşı olumuzuna, Allah'da öz-özümüzünü tutulumuzunu inşallah nasip kılsa Ya Rabbim hak rahmetinle şanşa kurbanlarımız ihlaslıktan bulup, təqvalı haletlerimizde bulup, Ya Rabbim bu kurbanlarımız ahiret durmuşlarımızına, cehennem otlarından perde başı, sırattan ötüp giderge sebepçi, cennetke erişuvlerimizden sebepçi bulatıran, ganimet bulatıran kurbanlardan var kılsa Ya Rabbim hak rahmetinle dünya durmuşlarımızda dünya bəxit səadətləri nasip edip, ahirette Ya Rabbim hak rahmetine ecma'lara erişuvimizni nasip kılsa Tevfiqsizlarga, mənasizlərə, dinsiz dinsizlərə, özləri namaz o'qida imonlari ko'ngillarına, yüreklerine ornaşmagan zatlarga Ya Rabbim, dini hikmetin anlap to'la kamil imonga kirularini nasip qilsa Hem de Ya Rabbim ushbu islom dini merosini bolalarımızga, unuqlarimizga iletib qoldirimizni nasip etib, bizdan so'ng kela turgan bugunlar, ushbu shahar yerinde, ushbu Tatariston yerinde ömür ete turgan bugunlar, İslam dininde bulup, o'zini bor xabar deyip tanıp, halal bilan qo'llanib, haromdan yiroq bo'lib, bizlarga do'g'ashi bolalar bugunlar bo'lib, ömür etuvlarini da nasip va muyassar eylesin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر ما دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.